Һәм шулай ук чираттагы бидгатьләрнең берсе, ул да булса Мигъраҗ киче. Менә шул намаз вакытларында карадым, 21 мартка туры килә икән. Мигъраҗ киче 27 көн Раҗаб аеның Әл-Исра вәл Мигъраҗ дигән нәрсәне һәммәгез дә белә инде, мөхтәрәм җәмәгать. Э, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер төндә Мәккә шәһәреннән э, Бәйтул Мәкъдискә, Иерусалимгә килеп җитте һәм шул ук төнне җиде кат күкләр өстенә менеп Аллаһ Тәгалә белән сөйләште. Һәм шушы көндә Аллаһ Тәгалә аңа безнең өммәтебезгә биш вакыт намазны фарыз кылды. Һәм менә шушы кичәне Аллаһ әтләренә Миграҗ киче, Миграҗ киче дип көн, ул көнне инде ураза тоткан булалар, төрле салаватлар, зикерләр әйткән булалар. Кичләрен инде теге җырлыйлар, бииләр, э, нишләсеннәр инде теге нашитлар. Бәйрәм бит. Әмма дә ләкин моның асылы юк безнең динебездә, мөхтәрәм. Беренчедән, ярар, сез Миграҗ дип бәйрәм итәсең, сәхабәләрдән берәр нәрсә киләме? Пәйгамбәребез үзе бәйрәм иткәнме моны? Сәхабәләр моны бәйрәм иткәнме? Менә син мин Абу Ханифа мәзхәбендә дип әйтәсең. Абу Ханифа бәйрәм иткәнме моны? Башка имамнарыбыз моны бәйрәм иткәнме? Юк, әлбәттә. Һәм галимнәр уртак фикердә, Миграҗ кичәсе бөтенләй әле Раҗаб аенда булган дигән бернинди хәбәр дә юк дие. Сахих булган хәбәр юк. Әле бөтенләй бу Миграҗ Раҗаб аенда булганмы әле, юкмы? Билгеле түгел бөтенләй, субханалла. Әгәр дә бу зур мәгънәгә ия булган булса, Аллаһ Тәгалә моны саклар иде, моның көнен саклар иде, датасын саклар иде. Әйе, сүз дә юк, бу көнне зур гыйбадәтләрнең берсе намаз фарыз ителде. Әле аның намазының бөеклеге дә шунда, ул бернинди арадашчыларсыз, башка бит э, әхкамнәр э, Җәбраил фәрештә аша иңде. Арадашчы аркылы. Ә намаз Аллаһ Тәгалә турыдан-туры пәйгамбәребезнең үзенә саллаллаһу алейһи вәсәлләм әмер итте. Әйе, бу зур вакыйга, әмма дә ләкин зур вакыйга дип моны җырларга кирәкме, биергә кирәкме, уразалар тотарга кирәкме бу көнне? Юк, ни өчен? Чөнки пәйгамбәребез дә эшләмәгән, сәхабәләребез дә эшләмәгән, имамнарыбыз да эшләмәгән. Һәм бу көн әле Раҗәб аена карый дигән бернинди сахих дәлилләр дә юк. Шуңа күрә бу да бидгать була, мөхтәрәм җәмәгать.